Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилия Бирханова. Чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Зәй юлларын тәртипкә китерәләр. Махсус хезмәтләр чокырларны ямау белән мәшгуль. Зәйлеләр махсус хәрби операциядә һәлак булган якташыбыз белән хушлашты. Зәй яшьләре үзенчәлекле ярышта катнашты. Яз җитү белән автомобиль юллары идарәсе трассадагы чокырларны ямау эшенә кереште. Айрыша транспорт иң күп йөри торган Зәй-Сарман, Яршаллы, Зәй-Әлмәт юлларын тәртипкә китерү эшләре бара. Автомобиль юллары идарәсе эшчеләре Зәй-Сарман трассасында чокырларны ямау белән мәшгуль. Карбыздан ачылган юлның төзекләндерәсе урыннары шактый. Айрыша ул аварияле участок санала. Зәй-Сарман юлының озынлыгы 18,5 чакрымны тәшкил итә. Белгечләр әйтүенчә, трасса күптәннән төзекләндерелмәгән. Бу язда биредә чокырларны ямау гына планлаштырылган. Производим ликвидацию пучинистости. Это аварийный участок. Сейчас производится разломка асфальтобетонного покрытия и частично выборка грунта. После этого все уплотняется и засыпается щебнем марки 400. Район буенча автомобиль юллары 418 километрны тәшкил итә. Юл төзекләндерүчеләр алдында зур бурычлар тора. Айрыша транспорт агымы күп булган Яршаллы, Зәй-Әлмәт юлын, Зәй-Сухрау трассасының кайбер өлешләрен рәтлисе бар. Юлларның төзеклеге хәрәкәт куркынычсызлыгын тәэмин итүдәге төп таләпләрнең берсе булуын яхшы аңлый идарә эшчеләре. Зәйдә махсус хәрби операциядә һәлак булган якташыбыз Алексей Агашкин белән хушлаштылар. Мәрхүмне соңгы юлга озату мәрәсименнән безнең репортаж. 3 апрельдә Зәйдә махсус хәрби операция зонасында хәрби бурычын үтәгәндә батырларча һәлак булган кече сержант Алексей Агашкин белән хушлаштылар. Соңгы юлга озату мәрәсиме шәһәрнең Свято-Троицк ширкәвендә җаназа уку белән башланды. Алексей Агашкин белән хушлашу чарасы энергетик мәдәният йортында дәвам итте. Район башлыгы Разиф Кәримов, Татарстан хөкүмәтеннән куратор Иван Гущин, республика рәисе исеменнән мәрхүмнең гаиләсенең якыннарының кайгысын уртаклаштылар. Сегодня мы провожаем последний путь нашего земляка Алексея Ивановича Агашкина. Это огромная боль, утрата. Заинск скорбит, прощаясь с героем. Алексей честью и достоинством выполнил свой воинский долг до последней секунды жизни. Кече сержант Алексей Агашкин узган елның сентябрь айында контракт төзеп, хәрби бурычын үтәргә махсус хәрби операциягә китә. Мәрхүмнең хатыны 2 улы калды. Соңгы юлга озату мәрәсименә Алексей Ивановичның якыннары бергә хезмәт иткән иптәшләре килгән. Ул әйбәт кеше. Бернинди дә шәккә сүз әйтә алмыйм мин аның турында. Гел инәсенә дә ярдәм итәдер, семьясын да ташламайдыр. Ул минем классташымның племенниге булып чыга. Бик акыллы егет, эшен озакка хәтлек башкара торган бик тәртипле егет иде. Мәрхүм белән хушлашу мәрәсиме чәчәкләр салу белән тәмамланды. Алексей Агашкин һәлак булганнан соң батырлык ордены белән бүләкләнде. Югары дәүләт бүләген әти-әнисенә тапшырдылар. Алексей Агашкин Баграш җирлеге зиратында җирләнде. Узган атнада район янгын күзәтчелеге бүлеге 8 чакыру алган, шуның 2се ялган чакыру, 5 очракта кыру үләнгә ут төрткәннәр. Тагын бер очракта шәхси хуҗалык мунчасы янган. 27 март иртәнге 4 сәгать 13 минутта 88-нче янгын сөндерү бүлегенә шәһәрдәге шәхси хуҗалык мунчасында янгын турында хәбәр килә. 24 квадрат метрлы агач мунча тулысынча эштән ут белән капланган була. Нәтиҗәдә мунча тулысынча янып беткән, һәлак булучылар һәм зыян күрүчеләр юк, янгынның сәбәбе ачыклана дип хәбәр итәләр. Зәй яшьләре спортның яңа төрен уйлап үзенчәлекле ярышлар үткәрде. Офис төрләре буенча чемпионат дип аталган ярышларда оешма идарә хезмәткәрләре көч сынашты. Гадәти булмаган бәйге хакында тулырак киләсе видео язмада. Узган шимбәдә Зәй политехник колледжында үзенчәлекле бәйге узды. Офиста эшләүче хезмәткәрләр спортның махсус төрләре буенча көч сынашты. Ярышларда төрле оешма, предприятие, учреждениеләр, яшьләреннән торган командалар катнашты. Зәйдә әлеге ярыш 6-нчы тапкыр оештырыла. Бу ел катнашучылар саны да күбрәк булды. Уенчылар тәҗрибәле ярышлар киеренке барды. Спорт идарәсе хезмәткәрләре 1-нче урынны алды, Зәй ГРС 2-нче урында.
Зейгресі 2-нче урында, 3-нчедә студентлар хезмәт отрядлары командасы калды. Үзенчәлекле ярыш тамашачылар җанатарлар игътибарын яулады. Аксар авылында яшәп иҗат итүче Сөенеш Галимованың йортында картиналар галереясы. Бер бүлмәдә майлы буяулар белән ясалган натюрморт, икенче якта пейзажлар урын алган. Барысы да күңел җылысы белән башкарылган. Оста куллы якташыбыз матурлыгын безнең иҗат төркемендә төшереп кайтты. Аксар авылында яшәүче Сөенеш Галимованың йортында һәр бүлмә үзе ясаган картиналар белән бизәлгән. Сөенеш ханым белеме буенча педагог. 33 ел Аксар мәктәбендә математика, биология укыта. Шулай ук укучыларны рәсем ясау нечкәлекләренә дә өйрәтә. Лаеклы ялга чыккач кына ныклап картиналар ясауга алына. Эшләр күп булганлыктан рәсемгә бик игътибар бирелмәде тирәнтенендә. Барыбер хыялымда утырып, онытылып рәсем ясыйсым килгән. Пенсияга чыкканнан соң инде менә бу телекне инде тормышка ашыру максатыннан үзем интернеттан рәсемнәр карап, туктале ясый башлыйм әле, ясап карыйм әле дигән уй белән ясый башладым инде. Рәссамның иҗат галереясында натюрмортта, пейзажны да күрергә мөмкин. Берсендә сусыл җимешләр, икенче якта табигатьнең гүзәл мизгелләре сурәтләнгән. Махсус онлайн дәресләрдә укып осталыгын да арттыра ул. Мен бу картина төне буе ясадым. Өлгерим дип, чөнки бу картинаның дәресен миңа бирделәр. Бушка, акчасыз, ясап кар әле, ясый алырсыз микән, ошар микән дип. Останың эшләр сандыгында 100-гә якын иҗат җимеше саклана. Күпчелек картиналары майлы буяулар белән ясалган. Ә палитрасында барысы 7 буяу. Шуларны үзара кушып төсләрне уйната. Һәрберсендә кабатланмас осталык, күңел җылысы сизелә. Рәсем матур килеп чыксын өчен аны оста итеп ясау гына аз. Иң мөһиме йөрәк җылысын салып, эшне яратып башкару мөһим ди ул. Сөенеш Галимованы бигрәк тә көзге табигать илһамландыра. Көз көне бит инде бакча эшләре күп, авыл җирендә бит инде. Менә сентябрь ахырларында минем уже менә шушында күңелдә ясыйсы килә торган уяна менә ниндер кисточка алып, нәрсәдер ясыйсы килә башлый инде. Көзен кышкы кичләрдә иҗат белән мавыкса, җәй көне Сөенеш Галимованың бакчасы гөлчәчәккә күмелә. Хәзер исә тәрәзә төпләре тутырып үсентеләр тәрбияли. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Бүгенге чыгарылышыбыз шуның белән тәмам. Тагын да күбрәк мәгълүмат белән сез Зей яңалыклары сайтыннан таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Ә мин сезнең белән сау булашам, сау сәламәт булыгыз.